Нәқи Сәнбәт, Мәҗит Гафури, бір туған Ерулинар. Тоттар шәхсләре турында моңа кадәр бір қойдада басылмаған мәгълүмат. Жиын фонды бір ел дәвамында нинди мирас туплый алды. Эфирда таяны нуктасы тапшырыбыз, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдән инде барыгызда белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Дөресендә, бір ел элек Разилә без монда очрашкан идек, әлеге студияда, ул вакытта инде татар шәхсләре һәм гомумән әлеге җыен фонды турында фикерләр алыштык. Менә бір елда ниндирәк үзгәрешләр булды? Кемнәр турында китаплар чыгар? Алга китеш бармы гомумән? Әйе, Алмаз, моннан бір ел элек біз җыен фондының эшчәнлеге турында, чыгарган китаплар турында шактый тәфсилле әңгәмә алып барган идек. Дөнья тәгәрәй, бездә тик ятмыйбыз, эшебезне дәвам итәбез. Инде белгәнегезчә, ул вакытта мин әйткән идем инде, Мир Касыйм ага Госманов җитәкчелегендә без бу эшне башлап җибәргән идек инде күптән, аның шәкертләре белән бергәләп. Без ул вакытта татарның бөек күренекле шәхесләренә багышланган исемлек төзедек һәм ул исемлектә 100дән артык шәхес иде. Менә ел саен без 3, 4, 5, 6, 7, 8 китап чыгарып киләбез һәм бүгенге көндә инде шәхесләребез сериясендә 80дән артык китап күрде. Һәр елны әйткәнемчә без берничә китап чыгарабыз. Без иҗтимагый оешма, без бюджеттан акча алмыйбыз, без спонсорлар хисабына эшлибез һәм менә узган елны инде мин синең сорауга җавап бирәм. Яңа китаплар бастырып чыгардык. Ул әлеге дә баягы Мәҗит Гафури багышланган, безнең бөек шагыйрыбыз Мәҗит Гафурига багышланган, хәтта Тукай аны үзенең укытучысы, остазы санаган. Муса Җәлил турында инде без барыбыз да беләбез, әмма ләкин бу уникаль китап, монда бары тик документлар гына. Муса Җәлил турында инде безнең галимнәребез дә, әдипләребез дә бик күп язды, әмма ләкин менә бу китапка кергән документларның яртысыннан күбрәге моңа кадәр бер кайда да дөнья күрмәгән. Бу киләчәк әдипләр өчен, язучылар өчен, Муса Җәлил турында әсәрләр язучылар өчен бик зур шимал булачак. Нәқи Сәнбәт инде ул безнең иң атаклы бүгенге көндә галимнәребезнең, шәхесләребезнең берсе. Шулай ук бу искиткеч уникаль китап, ул турында әле сүз булыр. Аерым тәфсилләп без һәр кайсына тукталырбыз. Менә композитор Яруллиннар, кайсы халыкта бар икән, тагын 3 буын бер нәселдән чыккан композиторлар: Захид Яруллин, Захидулла Яруллин, Фәрид Яруллин, Мирсәйд Яруллин. Оннан башка да без узган елны өстәмә китаплар чыгардык. Планнан тыш Борхан Шаһидине біз узганда әйткәнек татарча чыгарган идек моннан алдагы елларда. Хәзер аны руслар да белсен дип сораулар буенча урысчага тәрҗемә итеп чыгардык. Оннан соң без соңгы елларда чыккан китапларыбызны кыскартып урысчага тәрҗемә итеп, бер шушындый уникаль китап чыгардык. Знаменитый күрсәтсәгез, Разилә абый. Менә монысы атаклы шәхесләрне русча чыгардык, руслар да белеп торсын, русча, татарча белмәүче татарларыбыз да русча укып аны белән танышырлар дип уйлыйм мин. Гомумән эшебез дәвам итә һәм киләчәктә дәвам итәчәк. Бу шәхесләргә аерым тукталырбыз. Чыннан да вакыт уза дип әйтик һәм китапка мөнәсәбәт тә үзгәрә кебек. Килешәсездер моның белән. Соңгы вазгыятьләрдә дип әйтик, безнең студиягә килгән кунаклар да моның турында әйтә. Без соңгы арада китап укымый дип тәнкыйтьлидек. Яшьләр дә баксаң укый икән, кызыксыналар икән һәм шул ук интернетны бәлки әле киләчәктә киресенчә китап уку күренеше ничектер алыштырыр дигән дә фикерләр яңгырады. Әлеге студиядә Хатип абый, менә шул уңайдан бу китапларны мисал итеп алсак, һәм гомумән әлеге җыен фондының менә бу шәхесләр инде сериясын алсак та, менә милли әһәмиятен сез ничегрәк бәялисез? Яшәү дәрте, киләчәккә өмете булган һәр халык үзенең тарихын, үзенең әби бабалары узган юлны, күренекле кешеләрен белергә тиеш. Ул инде бер якта менә аны шушы алдагы буыннар белән, үткән буыннар белән таштыра. Икенчедән алга таба теге ышанычлы адымнар ясарга мөмкинлек бирә. Куаныч ки, безнең инде менә шушыннан бик күп элеккеге чорлардагы шәхесләребезне инде без ни шактый белмәсәк тә, инде куаныч дип әйтәм, бездә бик күп алар тарихыбызда. Кирип китсәк, мәсәлән, Кулгалиләр, Давыт Сөләйман Саксинилар, аннан инде ниләр анда, бу яккарак килгәч 14-нче йөздә Булгарилар, Сәйф Сарай, Мөхәммәд Ярлар, Утызимәниләр һәм башкалар. Менә күрәсез, буларны уйлый башласаң, булар аркылы без үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең теге әби бабаларыбызның рухи дөньясын беләбез. Һәм менә шуңа күрә дә мин менә бу эшне гомуми теге максат бит эшлибез икән, конкрет улы максатны күз
күзәтәргә тиеш. Без менә шушылар аркылы тарихыбызны, инде шушыннан әби бабаларның эш гамәлләрен бүгенге укучыга, бүгенге кешегә якынайтабыз. Менә шушыларны күздә тотып җыен фонды. Әйтер идем, җыен фонды әгәр дә күтәрелеш, безнең теге үзгәреш менә шу 80-90 еллар булмаса, ул булмыйдыр. Менә шушында, хәзер шушындый милли күтәрелеш вакытында шушыны безнең Миркасим Госманов, Дамир Сираҗиев һәм башкалар күтәреп алдылар. Һәм инде менә бу эш башланды. Һәм анда мин әле беләм, теге канатлана Миркасим Госмановның миңа әйткәне менә хати үзеңнең остазың Хатиба Госманны әзерләле, мин инде аның гозерен үти алмадым. Һәм менә шушыннан безнең узган газын 90 елларны чыга башлады. Һәм анда карасан кемнәр? Шиһабетдин Мәрҗәни, Ризаттин Фәхретдин hem başkalar bu yakka kile. Hazır bu yakka kilgenden sonra alıp karagız Gayazi Sıkaklılarını, Hadi Atlasılarını hem bunlar hakkında eli söz bulur. Hem min şunsuna kuanam. Bularını bit indi tilesekim işli almay. Bularını yazışı, gadi yazışı da, okutuşı da işleyenmi. Bunun bilgiçleri gerek. Indi az bulsa da bizning andılar var. Mesela biz alanın kadrini de bilmeyiz deyişince. Mesela neyde Raif Merdanov 90 yıllardan hazırga kadar kirişe, şuşundan bir köpteki nelerinin indi kul yazmalarını tasvirlamasını bire ul. Ondan sonra Süleyman Kemal'imizin Rahim bik eybet kirişip gitkeni hazır nişiktir ul bizden Raşidleşe düştü. Ondan sonra Arabızdan gitken Cevdet Min Nullin, ondan sonra hazır ondan Ayrat Zahidullin, Ramil Min Nullin, ondan İrik Hadif hem alar bir köptügül. Mene şuşlar indi başladı. Hem alar tüp ölüşünü tarttı. Min alarını göz alına getirem de bunun içindeki tarihini da, edebiyatını da bilirge deyiş. Hem bizning ilikli şıganaklarını, arxivlarını bilirge. Qanday hizmet bit uşuluk arxivlar bilen işlew. Bularını bit mene hazır bu dokument bular bittige anlamına alıngan tugel. Bular nigizlenirge deyiş. Okuşunu şuşunday şandırıga deyiş. Dokumentalni şuşu yağına. Hem andan indi başkaları. Bunda hazır min aytırıydı mene uyuşturda Mirkasim Gosmanov. Hem mene özü bulsa da maktap bulsa da aytemin de Razil İsmailiş Veliyev ondan alıp gitti. Bik eybet hazır. Bik eybet sizdirmişin alıp para. Hem mene bu işinin üzerinde ul bizar nişiktir iktibarda etmeyiz. Mene uzgan çıkışta etken Fuat Rafiqov mene tavuşsuz neysizgine şuşundan köpme işlerini uyuştura. Hem indi biz ona mene onun hizmetini görebilirge deyiş. Bik dürüst sözler. Şundan da eğer de biz bu fondның özünçelikli yağın etsek, ul da bulsa mına kadar bulmagan maglumatını dep aytdınız Razila. Bu da bek mühim. Şuluk yazıcılar, şuluk ediplerimiz turunda indi distelegen kitaplar var. Alar turunda öğrenilgen. Lekin siz de aytdınız bu hakta 75% yakınça dep. Mene mına kadar bastırın. Bu da bit көрсәткіш деп әйтергә була. Маңа кадәр генә дип улашикләргә ярамый. Кайбер әйберләр маңа кадәр билгеле булган әйберләр дә менә хәзерге ул актуаль. Менә шул турыда бар. Шундыйлар да кирәк. Ул булган кашандыр. Бирегәл, ул безнең Нақи Исәнбәт турында китапка алынган һәм Нақи Исәнбәт шәхесе дә үзенчәлекле бит әле. Ул инде мәсәлән шулук ничә дистә еллар аның менә мирасы кая булган дигән сораулар туа. Ни өчен аны моңа кадәр чыгармаганнар? Ни өчен хәзер генә бастырылган китаплар? Менә монда сораулар күп һәм бу мәгълүмат белән дә эшләү бик мөһим ит әле. Кайлардан алырга мәгълүматны, ничек аны дөрес итеп җиткергә, фактлар белән эшләү. Менә ничек берләштерергә менә шуның барысында. Нақи Исәнбәт китабы өстендә эшләгәндә без берничә тапкыр редсовет белән җыелдык. Мин аны ялгыз эшләмәдем. Һәр адымымны сөйләшеп, Радиф абый, Разил абый, Фәнзилә апалар белән, туганнары белән аралашып, бу концептны төзегәндә без нәрсәдән чыктык? 40 ел Исәнбәтнең тавышы ишетелмәде, чөнки бу 40 ел соңгы эчендә чыкты аның татар мәкаләләре, Мырау Батыр, бүтән китаплары чыкмады. Шәхес югала, әһәмияте югала. Шуның өчен без шулай концепцияны төзедек, Исәнбәткә сүз бирдек, чөнки ул үзенең 70 яшенә автобиографик том әзерли башлаган булган. Мин ул материалларны табып, һәм аны байытып, Йолдыз апа безгә бик зур ярдәм күрсәтте. Бәллүр апа икенче архивның хуҗасы һәм берләшеп туганнары белән, редсовет белән әле күпме белгечләр мин бик рәхмәтлемен. Мин ялгыз түгел, чөнки тел хезмәтләрен мин телчеләр белән әзерләдем. Әдәбиятка карайтырган әдәбият белгечләре белән киңәшеп,
Менә көн саен шалтыраташып Радиф абый белән һәр чыганакны булай күрсәтәбез, моны калдырабызмы дип уйлашып, Исәнбәтнең шәхесен без белмәгән яктан ачысыбыз килде инде безнең. Үзегез өчен нәрсә ачтыгыз? Һәм тамашачыга аны бит әле үзегез өчен ачуга түгел, тамашачыга, укучыга бу шәхес тәкъдим итә фәнни биографиясе юк. Татар энциклопедиясендә басылган аның биографиясе зур хаталар белән. Һәм менә бу биографияны төзү юлына бу бер адым. Чөнки без биографик принциптан чыгып, материалларны шулай тупладык. Һәр мәдрәсә чорымы, Башкортстан чорымы, Татарстанда фән ягыннан энциклопедизм ул. Андары сез инде беләсез, читрикле шәхес дип әйттегез, бик күп hücumlar buldu. İsembet'e karşı Jidigen işimi, İdigey işimi, Mirkay Sulu dip etsek mi? Andar yanadan İdigey dastanı bastırganda. Mene bu işler ne için çıkanların bu kitapını okugaç, dokumentlar bilen tanışkaç, siz cevap tabasız. Hem anda bir bilgiçnin de fikri yok. Mesela bu konsepsiyonu bu kişi karşından mı? Mında dokument hem İsembet'nin özünün karşı. Bir kişini gene biz kırttık, o bakıyor manşı. Naqi İsembet'e yanında koyarlık bizning milletperver şahıs, avar birge medresede okuganlar. Ne için biz onu kırttık? Çünkü biz medrese turunda bir küp söyleşebiz, ama lakin tügel fikrini mine toplap bakır mança çıkargan. Mine bu medresenin uğrunu hem o cevap biri. Ne için bizning Muhammedi medresesinde şunday şahıslar terbiyelengen hem avarını bugüne kadar dünya tanıy. İsembet turunda 72. yılda Skopje jurnalında birinci makale çığa. Көз алдыңызга китерегез. 72. yıl. 73. yılda indi Vasıl Mandoki anın Tatar makaleleri turunda konferensiyada çıkış yasый. Min andары taptım izler indi Skandinaviya illerinde, Germaniyada İsembet turunda. Biz Үзебез Татарстанда яшәп, бу материал белән файдалана алмыйбыз. Менә фактлар белән эшләүдә ничек хаталар җибәрмәскә, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянып тапшыруы җыен фонды шәхесләре турында фикер алышабыз. Нәкъ Исәнбәт турында сөйләшә башладык. Радиф абый чыннан да монда фактлар белән эшләү, тарихи моментлар, монда тарих белән эшләгәндә дә бик игътибарлы булырга кирәк. Һәркем без беләбез, бигрәк тә бүгенге заманда тарихны ничек тели шул якка бора. Менә монда ничек ялгышмаска. Һәм әлеге китапларда шулай фактлар белән, тарих белән эшләү эше ничек тиләнгән. Тарих дигәннән монда бигрәк тә әдәби тарих, әдәбият тарихы, әдәби фактлар һәм мөнәсәбәтләр, төрле шәхесләр, төрле бөек кешеләрнең мөнәсәбәтләре, әдәбиятләр, ара мөнәсәбәтләр, әйтик, Казак әдәбияты белән, Башкорт әдәбияты белән башкалар барысы да бик тирән чагыла менә Исәнбәт китабында. Исәнбәт китабын кулга алганчы кул язмасын Миләш ага миңа биреп барды һәр вакыт укырга. Мин Токташ китабының редакторы булдым. Әйбит, аны чыгарганда инде без Нәкыйга Исәнбәтнең Токташ турында, Токташ Мәскәүдә дигән зур күләмле истәлеген бастырып чыгардык. Ул бик әһәмиятле әсәр, ул менә 20нче гасыр башыннан башлап нинди агымнар булганын, әйбит инде. Нинди мәктәпләр булганын, шагыйрьләр арасындамы, галимнәр арасында, яисә бер шәхестә, галимдә, драматургта, шагыйрьдә яши, һәм бер вакытта тәнкыйтьче бик актив яшәүләрен исбат итә торган мөнәсәбәтләр булар. Шул яктан бик кызык иде. Әмма инде Нәкыйга Исәнбәтнең бу китабын укыгач, минем күзләрем ачылып китте тагында. Мәсәлән, аның Бабич турында 100 биткә якын материалы, мәкаләсе, хезмәте әйтергә кирәк чыккан монда. Ул анда инде моңа кадәр әйткән кешеләргә аермалы буларак, аның яңа фактлар белән аның тормышын, иҗатын әйбит сүрәтли, һәм бер вакытта Бабичның үлеме турында яңа материаллар китерә. Аны Забихулла Искужин дигән башкорт аспиранты булган, ул шул аның иҗатын иткән икән, аның кабер өлеше Исәнбәт архивынан иткән, һәм шуның буенча ул аның үлеме буенча документлар китерә. Һәм Бабичның моңа кадәр билгисез булган, әйбит башкорт халкына әйбит атап язган яңа басылмаган шигырь килеп чыккан Исәнбәт архивыннан, һәм ул да басылып чыкты. Бездә гына түгел, Уфада да ул бик зур резонанс алды, мотор булды. Һәм аннан соң тагын әйтеп китәсем килә, Мәгҗан Жумабаев дигән Казакның бөек шагыйре булган.
Безгә ул күптән түгел 91 елдан соң билгеле булды. Инде безнең Исәнбәт аны Уфада Сәйфи Кудаш та бик яхшы белгәннәр, күреп тә, укып та, һәм шунсы аны реабилитация өчен, әйбит аклау өчен алар икесе дә Казакстан Үзәк комитетына партияның хатлар язганнар, барып сөйләшкәннәр, һәм менә шул нисбәттән ул мәкаләдә язган. Беләсез, Галимҗан Ибраһимовның романына Казак кызы дигән эпиграф бар. Киң дала күрәсең ана яткан, битен аның яшел ефәк чүпләр япкан, ягъни үләннәр япкан, гаскәр тау, балдан артык сулары бар. Ана шул ана биде, мине тапкан дигән эпиграф ул Мәгҗән Җомабаевның шигыреннән алган Галимҗан Ибраһимов. Шул эпиграфтан кирип китеп, тарихи әйбитендә экскурслар ясый Нәкыяга. Һәм ничек итеп менә онытылып тора шагыйрьнең, ничек Галимҗан Ибраһимов үзе онытылып тора, әсәр онытыла, яңадан кайта эпиграф әйтелмичә генә башкалар. Һәм соңнан инде Мәгҗән Җомабаевның гомумән Казак әдәбиятында урыны, татар әдәбияты белән багланышлары Ибраһимовның укучысы булган ул, һәм башкалар, һәм гомумән дөнья әдәбияты белән багланышы өр-яңадан һәм тәрҗемәләрен өр-яңадан тәрҗемә итеп беренче мәртәбә Нәкый Сәнбәт эшләгән. Менә өйрәнә башласаң бигрәк кызык, монда без артык сөйләгәнгә кереп китмәйк. Чыннан да теләгән кеше китапны алып укырга мөмкинлеге бар. Нәкый Сәнбәттә Мәҗит Гафурига күчәбез, Айгөл ханым. Чыннан да Мәҗит Гафури буенча да әле һаман да сораулар бар. Монда тарихи сораулар гына түгел, хәтта милли сораулар да. Кемдер әйтә ул безнең шәхесебез дип, һаман менә бу каршылыклар, бәрелешләр алар соңгы елларда бигрәк тә ничектер кискенләшеп икән кебек. Әлеге китапларда менә бу мәсьәләгә нинди игътибар бирергә тырыштыгыз? Мәҗит Гафури турындагы бу китап көтелгән хезмәт иде. Ник дисәк, бер караганда Мәҗит Гафури бит инде ул бик танылган кеше. Аны халыкка таныш кеше. Әгәр дә сорый башласаң, хәзерге укучылардан нинди әсәрләрен беләсез дип җавап бирәчәкләр, проза әсәре булса инде кара йөзләр дип, шигырьләр булса, юктырсыңла Алла анда кызыл байрак шигырьләрне тайчаклар. Без бу үзебезнең әлеге җыентыкта аны Мәҗит Гафурины башка яктан ачарга, аның менә шушы караш Мәҗит Гафури турында булган карашларны киңәйтү максатыннан эшләдек. Аның революцияга кадәрге, махсус революциядан соң оныттырылган кадәрге милли шигырьләрен, дини шигырьләрен, Мәҗит Гафури дини дә шагыйрь бул, дини шагыйрь булган. Аның революцияга кадәр аның Мөхәммәд пәйгамбәр турында язган хезмәтләре мәдрәсәләрдә уку әсбабы булып йөргән. Аннары аның бик милли шигырьләре, милли эчтәлекле шигырьләре. Татар телендәге менә нәкъ татар шәхесе дип әйтерлек менә фактларга шулай басым ясыйсы. Шунда да ни өчен без аны нәкъ менә безнеке дип әйтә алабыз дигән сорау туа монда. Чөнки соңгы вакытларда инде дөресен әйтергә кирәк, моның турында бәхәсләр еш кубаны инде һәркем дә беләдер. Мәҗит Гафури ул безнең революцияга кадәрге беренче милләт турында башлап сүз әйткән кеше. Тукай белән бер вакытта ук менә революция 1905 елгы революциядан соң без бит инде Тукай яңарышны булдырган дип әйтәбез. Бу яңарышның башында Тукай торган дип әйтәбез. Әмма без бер кайчан да торга тиеш түгел. Тукай янәшәсендә безнең Мәҗит Гафури кебек шагыйрьләр булганында һәм ул иң беренче Тукай белән бер вакытта, хәтта күпмедер вакыт алдарак та нәкъ милләт дигән төшенчәне милләт улакта мөселманнар дип, аннары милләт татар дигән сүзләр кулланылган һәм Мәҗит Гафури нәкъ шушы сүзләрне үзенең милләтем дип, татарым дип, үзен мин татар дигән шигырьләрен нәкъ шушы чорда үзенең иҗатында яктырткан. Ләкин ничек аңа игътибар бирмәгәннәр? Тукайдан аермалы буларак, Сәнбәт яза Мәҗит Гафури белән Тукайны бер тигез күрә. Мәҗит Гафуриның менә бу бик әйбәт, моны бераз иртәрәк кирәк безгә. Чөнки менә монда документальны килә, шигырьләре, әсәрләре, аннан соң башкалар, анданың кем шагыйрь икәнлеге ачык күренә. Ну соң булса да уң булсындай, һәм анда менә мин мактанып әйтүем түгел, аның 130 еллыгына татарның бик бер моңчысы дигән бер зур гына мәкалә язган идем. Анда менә шушы әйберләргә шактый зур урын бирелә. Башкорт татар мөнәсәбәтләренә һәм инде бу китапка да аны
урнаштырганна рәхмәт аның өчен. Хатыйбага өстәп әйтим әле, Мәҗит Гафури үзенең бүтән әсәрләрен туган телендә, татар телендә язган. Ondan soň onun wafatından soň onun uly Мәҗит Гафуриның бүтән иҗади мирасын Казанга килеп, безнең Казанга Яли институтка тел һәм әдәбият һәм сәнгать институтына тапшырган. Бу да юкка гына түгел. Һәм бу китаптан әлеге сорауларга шулай менә калса җавапны табарга мөмкиндер. Күчик әле без Яруллиннарга да, Айгөл ханым, чыннан да язучылар, шагыйрьләр, композиторлар инде шул сәнгать белән кызыксынучылар дип әйтик, безнең сәнгать тарихында бай мирас калдырган шәхесләр турында мәгълүмат җыюда менә ниндирәк үзенчәлекләр бар. Шулай ук монда бит инде шактый саллы гына хезмәт тора әлеге китапларны чыгарда. Ул кеше укый, әйе, аңлашыла, берничә сәгать сарыф итәргә мөмкин, аны укырга, ләкин аны әзерләү елларга сузылырга мөмкин. Менә сез шул хакта сөйләсәгез иде. Әлеге хезмәт турында. Музыкаль әсәрләр бит әле ул. Менә шуның турында әйтү, әйе. Монда әле тагын да үзенчәлекләре күбрәк әле монда. Бу китап чыннан да уникаль дип әйтеп була, чөнки композиторларның җимеше ул бит музыка, ноталар, партитурлар, клавирлар, һәм без монда менә буны күрсәтергә теләдек, әтисе ике малае. Һәм менә Фәрит Яруллинны карасак, Мирсәет Яруллинны карасак, әтисеннән башка карап та булмыйларны. Чөнки әтисе аларны укыткан, икесен дә укыткан. Захидулла Яруллин бийек шәхес дип әйтеп була, чөнки ул беренче музыкантлардан булган, беренче пианист булган ул, һәм беренче композиторлардан булган. Беренче дип әйтмәгез сез. Аңа тикле дә булган. Беренче сүзен кулланмый әле без теге университетта менә беренче университетны бетергән, беренче фәле аны ул әйберен ташлагыз әле сез җәмәгать. Яхшы, беренчеләрдән булган дип әйтәм. Беренчеләрдән булган, әйе. Аңарчада булган безнең шәхесләребез әлбәттә. Ләкин менә бу европалаштыру безгә 19 гасырда килгән, һәм менә 20 гасыр башында татарларда менә шундый зур үсеш ачылган, зур үсеш булган. Һәм Захидулла Яруллинның иҗаты һәм тормышы бик үзенчәлекле булган. Чөнки ул күп кенә илләрдә, күп кенә Россиядә дә гизгән, күп кенә илләрдә дә гизгән. Шуннан соң ул Казанга килгән, Казанда яшәгән, Мамадышта яшәгән. Шуннан соң чөнки ул менә бу балаларын үстерергә дә, аларны музыкага бирер өчен дә зур хезмәт куйган үзе дә. Мәсәлән, ул тапер булып эшләгән. Элек бит инде 20 гасыр башында кинолар тавышсыз булган, тавышсыз кино булган. Һәм музыкантлар, һәм ул беренчеләрдән булып тапер булган. Беренче булмаса да. Беренче булмаса да. Килешмәсәгез кызыл төймәгә басып, килешмәсез икән. Шуңа карап, мин басуга карам телменән икән. Шуңа карап, аның улы Фәрит Яруллин аңа булышлык күрсәткән. Һәм менә бу аның элемтәсе, әтисенең өйрәтүләре аңа бик зур тәэсир иткән. Менә шул безнең беренче татар балетын язырга да. Шүрәлесен дә язырга. Чөнки ул монда ничек музыка белән хәрәкәт туры килә. Шуларны да өйрәнгән. Яшь чактан ук, бала чактан ук. Кызыклы, әйе, һәр шәхес турында тыңласаң, миңа калсам да шулай. Минем сорау бар әле. Менә нидән инде? Мин дөресен әйткәндә моның белән танышмадым. Үзем бу китап белән. Онда менә хәзер Фәрит Яруллинны фронтка җибәрү буенча хәзер тәкъдимнәр ясалганмы, җибәрергә, калдырыргамы дигән ул документлар бит инде ишетелә. Аларны таптыгызмы сез? Әйе, әлбәттә. Архивта нинди кызыклы документлар табылды, бөтенсе менә монда керде бу китапка. Әйе, керде. Уникаль карталар бар, уникаль документлар бар, хатлары бар. Хатыва мөмкинлек бар танышырга, әйе, тапшырудан соң. Мәгълүматлар саллы бит, карагыз әле. Җавап бирерсез. Әйе, безнең беренче тапшыру төгәлләнгәнгә ни вакыт калмады. Разилә, менә тагын менә бу җыен фонд турында әйтәбез, менә без шәхесләрне санап киттек, әле калганнар турында тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Нинди принцип буенча сайлана? Башта шәхесне сайлыйсызмы, аннары гына кемнәр аның китабы буенча эшли? Менә чиратка ничек куясыз әлеге шәхесләрне? Инде әйткәнемчә, без битен заманында инде күптәннән Миркасым Айгасман җитәкчелегендә исемлек төзедек. Без башта 3 кешегә Миркасым ага әйтте, үзенә беренче чиратта миңа һәм Туфан Миңнуллинга. Әйдәгез сез һәрберегез исемлек төзегез, аннары без аны бергә кушабыз дип. Без ишебез исемлек төзедек тә бергә җыелыш кушкан идек, 500 дән артык шәхес килеп чыкты. Миркасым ага әйтә, без аны бер кайчан да чыгарып бетерә алмыйбыз, кыскартыгыз дип. Без кайттык та, иде тагын кыскарттык, тагын килдек, тагын кушсак, тагын 300 дән артык килеп чыкты. Булмый сездән диде дә Миркасым ага, үзем кыскартам диде дә, һәм кыскартты 113 шәхес калдырды. Бу көндә чыннан да ул безнең гомердә бәлки чыгып бетәр, чөнки инде 80-ннән артыгын без бастырып чыгардык. Бу
Нинди принциптан дигәндән бүгенге көндә менә бүгенге алар һәммәсе кирәкле. Һәммәсен теләсә кайсын бүген чыгарга мөмкин. Әмма ләкин менә без бит бүгенге заманда яшибез. Бүгенге көндә иң менә резонанс алырдай. Исәннәр кертелмәйин. Андай бер принцип булды. Бер абзый безгә килде. Менә мин дә инде шактый олы шәхес, зур шәхес мактанды дип әйтмәгез ди. Минем төрдә дә китап чыгарып булмасын дип. Чыннан да ул бик күренекле шәхес. Без аны килешеп куйган идек. Исәннәр чыгармыйбыз дип. Мир Касым әйтә, сез бик зур шәхес ди, сезне дә чыгарыйк, әмма ләкин безнең бер шартыбыз бар, бакыйлыкка күчкәннәрне генә чыгарабыз. Әгәр дә сез шуңа риза булсагыз, чыгарабыз диде, шулай торып, бу эш тукталып калды. Әле монда да эшләр күп, һәм алар турында без әле сөйләшербез, дөрестән дә шәхесләребез дә бар, һәм әлеге китапларда тагын ниндирәк мәгълүмат, бәлки ниндир кешегә билгеле булмаган тарихи фактлар алгандыр. Шул ук Муса Җәлил буенча ниндирәк яңалыклар табарга була. Бу хакта без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, шәхесләр җыен фонды китабы турында фикер алышабыз. Тапшыруның икенче өлеше, беренчесендә әлеге шәхесләргә инде без тукталдык. Хатыйп абый, дөрестән менә шәхесләрне сайлыйбыз, ел сайын шул укучында гаҗәпләндерергә кирәк дибез. Ничек урталыкны саклап калырга? Чөнки бүген шул ук калын томлы китаплар да чыгарып булмый бит. Аны кеше укымаска мөмкин. Хәзер ничектер ялкауланды да инде, халык бераз җиңелчәрәк форматта да кирәк дип әйтәбез. Ләкин шул ук вакытта иштәлеге һәм аның сыйфаты да сакланып калырга тиеш. Менә монда ничек ялгышмаска һәм шул укучыга кызыклы китап җиткерергә. Менә әле мин теге әзерләүчеләрне монда санаганда исемлеккә кертмәдем. Рамил Ислам безнең соңгы вакытта бик нәтиҗәле эшли. Мин аны монда исемлектә юкмы аның теге Галимҗан Ибраһим буенча. Галимҗан Исламов фәннәр докторы ул Галимҗан Ибраһим буенча менә мин аның бу китабына рецензент булырга туры килде. Искиткеч җәмәгатьләр. Хәзер анда шул тикле материаллар җыелган. Хәзер анда шул тикле нигә Галимҗан Ибраһим бөтен яктан теге Айша бөтен яктан диярлек ачыла. Анда каршылыклар, башкалар да. Менә мин шушыңа басым ясасым килә. Аннан шу Рамил Исламовның анда Муса Җәлил булырга тиеш. Муса Җәлил битендә дөрес күп әйтелгән. Анда да менә тапканнар. Нәрсә табылды Разил абый? Укучыны кызыксындыра торган якларын хәзер шушыннан, документальны шушы ягыннан. Һәм монда тагын бер якта бар. Менә документлар җәмәгать документлар кирәк алар. Архив материалларда бит кай вакыт шушында языла. Менә без үзебездә тутырабыз тормышыбызда. Кай вакыт бит бер яклырак та язып куябыз. Хәер тегендә теркәлгәч, хәзер ул документларны 100% белән теге бик нигә карарга ярамый. Аларга да тәнкыйть кирәк. Чагыштыру рәвешендә берсе икенчесе белән. Менә монда теге документаль нигездә, ләкин мин документальның ничек икәнлеген кайбер бераз беләм үзенчәлекләрен. Радиф әфәнде, менә бу китапларны без инде әйттек, шул ук шәхесләр дип. Шул ук шәхесләрнең алга таба, менә шул Муса Җәлил турында әгәр дә әйтсәк, инде шул китапларда булсынмы, дәреслекләрдәме, нинди генә мәгълүмат бирмиләр. Менә монда өстәмә мәгълүмат буенча эшләү, шул ук тарихи архив инде кадрлар белән дип әйтик, тарих белән бергә. Менә мондагы эштә сезнеңчә ничегрәк дөрес юнәлешне сайларга? Чөнки әйткәнебезчә без бит тарихның бөтен фактларында китапка салып укучыга кызыклы булмаячак. Ничектер аны җәлеп итәргә кирәк. Һәм аңа әле бәлки гади тел белән әйтергә дә кирәктер әле. Гади документлар, фактлар белән генә китап булса, ул әлбәттә бик кадерле, кыйммәтле источник әйбит. Ләкин безгә тере кеше, тере шагыйрь образын тудырдай материаллар да кирәк дип уйлыйм мин. Аның мәсәлән мөхәббәте әйбит Муса Җәлилнең битендә, ул легендаларга күчкән мөхәббәтләре бар. Аңа багышланган аның булачак тормыш иптәшмә хатлар дигән бик интересный әсәре бар аның. Ул лирик проза, үзе шигъри ул, әйбит анданың тормышының ничек мавыгылары, мөхәббәте бик ачык рәвештә үзе язып калдырган. Тагын башка шундырак материаллар аның әле менә әйтик, шул опера тудырудагы эшләре, хезмәтләре үзенең башкалар истәлекләреннән дә язылган мөмкин. Мәгълүм булмагандырак әйберләр дә кирергә тиеш дип уйлыйм мин. Шуңа күрә Разил Исмәгыйль әйткән шикелле, әле тагын Алла бирсә бер китап чыгарырбыз әле шунда дип якынрак итеп, укучыга кызыклы мәгълүматлар белән дигән сүзе булган иде. Минемчә, ансы да бик кирәк.
Сез беләсез, моңа кадәр Тукай турында, Тукай исәлекләрдә дигән 2 томлык чыкты. Аларның 70% элекке журналларда, газетларда чыккан ул, ләкин Совет чорында безнең ни белән Әлифә белән ни белән алар чыкмаганнар. Беренче мәртәбә тәкъдим ителәләр. Бергә җыелгач, гаҗәеп бер әсәр барлыкка килде, гаҗәеп китаплар барлыкка килде. Бик кадерле ядкарлар булып чыкты. Шуңа күрә мин башка шәхесләрне дә шундырак булуларын бик тәэсирләрем әлбәттә укучыга кызыклы булган дип хатып әйтте бит инде. Шулай ул яктан караганда Мәрҗәнинең мәсәлән 15-нче елны аның турында язган мәкаләләрдән, бик кызык мәкаләләрдән булган китап чыккан бит инде. Шуны бүгенге хәрефләр белән, бүгенге имля белән яңадан бастырып чыкты бит инде. Мәрҗәнин турында менә ул бик кадерле бүләк булды дип исәпләйм мин. Чөнки без борынгыларның дин мәсьәләләрендә, фәлсәфәдә, башкада бик күп кешеләрнең яңадан үзебез өчен ачтык. Аларны без белмидек. Үзегезгә дә кызык булган. Җөмләдән, мәсәлән, Зәки Вәлидинең анда 3 мәкаләсе кергән булган. Яп-яшь кенә җигет ул вакытта 24-23 яшьлек дигән шикелле. Галимнәр бик актив булган анда. Журналистлар да, язучылар да, башкалар да. Ул шул әйткәнчә бит 10-15 ел эчендә кемдер әйткәнчә татар культурасының ренессансы барлыкка килә. Менә шул әлеге китапларда чагыла. Һәм ул югалмаска да тиеш әлеге мирас. Тагын бер фикерегезгә аерым басым ясыйсым килә. Хатлар белән эшләдегез. Бәлки әле күп очракта Миләүшә ханым килешәсез микән? Хатлар ярдәмендә кешенең шәхесен тәкъдим итү һәм ачу, аның әсәрләренә караганда, бәлки биографиясына караганда, ничектер шул укучыга кызыклырак һәм үтемлерәктер дә әле хатлар ярдәмендә, чөнки хатлар ярдәмендә әле ул бигрәк тә ихлас булырга мөмкин ул үзенең тормышында, аның ничектер тормышка карашында. Менә бу фикер белән килешәсезме? Кемгә хат яза? Хатларны сайлаганда, ул хатлар белән бик уйлап эшләргә кирәк. Чөнки шурга әйләнеп, тарихи фактларга карап, цензура дигән әйберне онытмаска объектив һәм теге бу шәхескә каратап якмас өчен инде аның туганнары да исән бит. Без хатларны сайлап алганда тырышабыз шундый хатларны табарга, безнең әдәби процессны, мәдәни процессны ача торган хатларны. Шәхесне генә түгел, менә бер буын әдәбият әхәлләрен ача торган хатларны мин мәсәлән шулай менә эшләдем. Накый Сәмбәтнең хатларын бик күп кеше бит инде Накый Сәмбәт донос язган дип мәкаләләр бастырды. Кем ничек бит менә бу донос сүзен куллана? Һәм мин Накый Сәмбәтнең ачык хатларын бастырып чыгардым. Нәрсә турында язылган ул? Мәсәлән, ул республиканың 50 елына ачык хат язган, безнең мәдәниятне яклап, үстергә кирәклеге турында һәр өлкәне анализлап чыккан. Әлбәттә, аны өстәгеләр танкыйт дип кабул иткәннәр, безнең өстән донос язган дип кабул иткәннәр. Һәм төрле хатлар, мәсәлән, аның идегәй комиссиясе белән хатлары алар ача, ничек без үзебезнең мәдәни мирасыбызны кайтарганбыз 40-нчы елларда, нинди без адымнар ясаганбыз. Накый Сәмбәтне генә түгел, бер буын хезмәтен ача торган хатларны кертергә тырыштым мин. Әйе, монда бит чагыштырырга була шул Муса Җәлил белән дә. Разил абый, менә шуннан да Муса Җәлилнең китабы турында әйтсәгез, аңа карата да бит элек мөнәсәбәт булган. Менә бу китаплар шулай ук. Ничектер шәхескә карата игътибарын дип әйтик һәм аңа карата башка кешеләрнең фикерен үзгәртергә сәләтлеме? Мәсәлән, кемдер турында бер төрле уйлар, китапны укып чыкканнан соң, кара әле, монда бөтенләй башка төрле фактлар ачыла дигән фикер тумыймы? Менә бу китапны инде Хатыйба әйтмешләй, Муса Җәлил турында китапны фәннәр доктор Рамил Ислам эшләде. Бик тә тырышып эшләде, бик тә затлы китап бу. Моның бу нәрсәсе белән бүтәннәрдән аерылырга бүтән китапларда. Инде әйткәнебезчә, Муса Җәлил турында бик күп мәгълүматлар бар. Әдәби әсәрләрдә, романнарда язылды кирпеч калынлыгы. Әмма ләкин романнарда, әдәби әсәрләрдә күпмеләр фантазия кушарга була. Яктан кергә була, бу яктан кергә була. Документларда бер нәрсә дә алдап та фантазияда булмый. Бу чын Җәлил. Җәлил ничек булган, аның кешеләргә мөнәсәбәте ничек булган. Без әле күпләребез белми торгандар, Җәлилнең ул вакытта татар әдәбиятын, татар мәдәниятын, татар халкын яклап, хукукларыбызны даулап, ил җитәкчеләрдә хат язган. Ул вакытта СССРның ил җитәкчеләре кемнәр икәнен беләсез? Ул куркып тормаган, хәтта аларга хатлар язган. Бик кызыклы китапларда, бу китапның һәммәсендә ниндидер бер кызыклы әйбер бар.
Менә Мәҗит Гафури турында әгәр дә укысалар, бәлки күпләр белмәй торгандыр. Габдулла Тукай Уфага барып чыга, Уфага барып чыккач, инде Мәҗит Гафури белән очрашырга тели. Аның төп максатларының берсе шул була. Икесе дә ярлы, икесенең дә хәлләре юк. Мәҗит Гафури Габдулла Тукайны кунак итәр өчен, аны сыйлар өчен үзенең соңгы пальтасын сата. Шул соңгы пальтасын сатып, Габдулла Тукайны кунак итә. Менә монда андый нәрсәләр бик күп. Мәҗит Гафуриның хәләл җифете аның турында шул хәтле матур итеп истәлекләр яза, мин шаккаттым. Ул шын әдәби әсәр шикелле. Шул хәтта образы тел белән яратып язылган. Аларда урынлыгы Айгөл ханымга да сүз бирик әле. Менә Мәҗит Гафури турында сөйли башламыз икән. Менә бу сүзләр, фикерләр, монда бит әле шәхеснең янәшәсендә булган кешеләрдә, шул ук Хисмәт мәсәлән кызы, хатыны булган кебек, монда да бит менә янәшәдә булган кешеләр дә аның шәхесен формалаштыра. Менә бу элементларны кулландыгызмы шулай китапта? Әлбәттә, без җыентыкта аның истәлекләрен бирдек, аның турында үз чордашларының истәлекләрен бирдек. Аннары аның хатынын Зөһрә ханымның бик матур истәлекләрен бирдек. Гаилә ничек аның бик матур гаилә корып бер-берсенә хат язышкан вакытларын бик матур итеп гаилә корган, ничек авырлык белән ачлык вакытлары бит инде. Шул вакытта әлеге хатларда үз чорының Шырдашларының аларга әлбәттә зыяллар килеп йөргән, үзара мөнәсәбәтләре ничек булган, аларны без белергә мөмкин. Сәфи Кудаш турында мәсәлән, буларны белергә мөмкин истәлекләрдән. Шулай ук без бу җыентыкта Мәҗит Гафуриның 1923 елда Мәҗит Гафурга 20 еллык иҗат юбилеен бәйрәм итәләр. Һәм шуңа бәйле материаллар да бирдек. Бик кызыклы, моңарчы ул басылмаган хезмәтләр. Менә бу материаллар безнең Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының мирасханәсендә сакланган кул язмалардан алынды. Разил Исмәгыйль әйтеп китте инде, аларны аның улы Әнвәр үзе әтисенең васыяте белән алып килеп тапшыра. Ни өчен моңа кадәр чыгарылмаган алар? Ни өчен менә куялар сакланып калган? Юк, алар чыгарылган. Алар 1980-83 елларда безнең Мәҗит Гафуриның 4 томлык академик басмасы эшләнде. Зөфәр Әмиев белән Фатыма Ибрагимова эшләп чыгардылар академик басманы. Ул инде анда милли эчтәлекле шигырьләр кергән. Әмма шул вакытта без бу фотоны актарып, яңадан карап, әле ул томлыкларга да кергән мәгълүматларны таптык кызыклы. Шул истәлекләрне, кайбер хатлар, шигырьләр мәсәлән, Мәҗит Гафуриның менә бу томлыкларга Татар байрагы дигән шигыре кирми калган. Ул инде Татар байрагы, нәкъ 400 елдан соң Татар байрагы эленә дип, Октябрь революциясын каршылап язган шигыре була. Менә шуларны без әлеге җыентыкка кертик. Алга таба кайсы шәхесләрне без тагын җыентыкларда күрә алачакбыз бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы, Хисмәт Мәҗит Гафури турында сөйләштек. Шул ук менә Яруллиннарга аерым токталасы иде, кызыклыгына фактлар турында әйттегез. Ләкин барыбер биографияләрендә дә һәм моңа кадәр булмаган мәгълүмат арасында да бәхәсле бәлки ниндидер мизгилләр булгандыр. Менә ниндирәк бәхәсле сорауларга җавап таба алабыз без әле китапны укыганнан соң? Бәхәсле җавап дип әйтеп булмый монда, чөнки безнең бит инде менә әйтеп үткәнчә монда фактларга нигезләндек без. Ансы шулай, ләкин моңа кадәр булган, мәсәлән, шул ук менә Разил абый да әйтә, бер төрле ничектер әдәби сурәтләү булырга мөмкин, шәхесне бөтенләй бер төрле беләләр кешеләр, ләкин шул ук фактлар белән эшләү нәтиҗәсендә ул башка яктан ачылырга мөмкин бит. Әйе, шуннан да сез дөрес әйтәсез, менә хәзер исемә төште. Менә бу материалларны сайлаган вакытта шундый бик четерекле әйбер белән очраштык. Анда менә ниндидер бик матур булмаган сүзләр, шәхесләр турында табып булды. Сәнгать белгечләренең мәсәлән, яки бүтән шәхесләрнең тәнкыйть сүзләре, әйе. Һәм мондый әйберләрне менә җәмәгатьчелеккә чыгармаска булдык. Һәм без аны кертмәдек бу китапка. Менә шундый әйберләр очрады. Аларда бит иң бәхәсле мәсьәләләрнең берсе Нәҗип Җиһанов белән Сәйдәшевнең мөнәсәбәтләре турында бик күп бәхәсләр барды.
Ләкин минем кулга кергән документлар арасында, истәлекләр арасында мин Сәйдәш тарафыннан Нәҗип Җиһановка карата бер генә яман сүздә таба алмадым. Ул Нәҗип Җиһанов турында докладлар ясый, чыгышлар ясый, язып чыга, һәммәсендә дә ул Нәҗип Җиһановка югары бәя бирә. Нәҗип Җиһанов ягыннан ничек булганларын белмим. Әмма ләкин Сәйдәшев ягыннан бер кем турында да мин начар фикер таба алмадым. Сез һәр китапны шулай җентекләп тикшереп, хәлне фактларны шулай эшлисез. 4-5 тапкыр һәммәсендә. Хәтта шул композиторлар буенча барысында. Ансы да бар. Атай абый, сезгә кызыклымы шулай гына композиторлар эшчәнлеге, башка шәхесләрне һәм алга таба менә кемнәрне күрергә теләр идегез әлеге җыентыкта? Әлбәттә, менә бу композиторлар китабын Алла бирсә укып чыгачакмын. Барсы белән дә танышып мөмкин дә. Булай, әле мин бер әйтергә теләгән фикерем бар. Иптәшләр, менә монда фәндәге булган мәгълүматлар башкалар тупланган. Әмма әле бу китапларда үзләренә тәнкыйди карауны сорый. Мәсәлән, 10нчы елны чыккан бик мең битлек Ояз Исхакый. Аны Зөфәр Мөхәммәтшин, Сөләйман Рәхимов, аннан тыш кем берсе Рамил Манда, или Раиф Мөхайсыр иштырганнар. Шул тикле бай инде. Миңа ни өчен Ояз Исхакыйга тукталам? Ояз Исхакый миңа шактый таныш. Әле шушында кайбер әйберләр, мәсәлән, минем үземнең язганнарда телгә алынмаган, кайбер төгәлсезлекләр киткән. Шуңа күрә бу басмаларга да тәнкыйди карарга кирәк. Һәм менә кемнәрне чыгарга? Менә мин үлим, бездә бит инде һәйкәл салу дип әйтәләр. Менә безнең күренекле кешеләргә, үзләрен теге аллеясын булдырырга. Мин инде моны уйлыйм, бер теге нинди планда әйтергәдер, Миләүшә ханым әйтер инде аны, шушыннан менә бер символик рәвештән бу китаплар һәммәсенә бер һәйкәл, бюст рәвешендә бара. Менә барасың, әгәр дә тезеп куйсаң, моны бер аллеядан барган шикелле. Ә бит мондыйлар әле безнең тагында бар. Аларны барлыйсы бар. Мәсәлән, мин ялгышмасам, шулык теге Хатип Госманны, аннан әдәбиятта Мөхәммәд Гайнуллин буенча юк бит безнең. Гали Халид бар, аннан соң Шакир Абилов, әле бу кайберәүләр, элегрәк киткәндә 30 имәни көтеп тора. Аннан соң хәзер башкалар, ули китсәң, әле монда безнең киңәйтү мөмкинчелекләре бар. Һәм монда инде менә кешеләрне, шушы өлкәдә эшләгән кешеләрне безнең ничектер дәртләндерергә, аларның эшен күрә белергә кирәк. Менә бу безнең җәмәгатьчелек тарафыннан, җитәкчелек тарафыннан, хакимият тарафыннан бу әле җитмәй. Рәдиф әфәнде, җөпләпме, беразгына каршы килеп әйтәм. Шуннан да ул дөрес әйтә, хатадан хали түгел беребездә. Хаталар киткәләгәндер. Әмма ләкин киләчәктә хаталар булмасын өчен без Хатип агайны шушы чыгара торган томнарны рейткали язасы итеп сайлап куйдык. Моннан соң бер хата да китмәс. Һәм шунда ук тәнкыйть сүзләре алдан ук китап чыккан яңгырый. Бәхет, сезгә кем өстендә эшләү кызык булыр иде? Кайсы шәхесне әле алга таба алып, менә аның инде эшчәнлеген шулай ук китап битләрендә күрергә насыйп булыр икән? Мен ул турда уйлаганым юк икән. Исемлекне беләм мин дә бар исемлек ул кемнәр дигән шикелле. Шул исемлектәге бәлки кемнәрдер. Алда кемгә тотарга икән әле ул тизне әйтә алмыйм. Радиф абзый, бәлки мин әйтеп үтермен. Кемнәр безнең менә? Быел инде без чыгара башлыйбыз. Инде әзерләр беренче китап инде әзер дип әйтергә була. Аны безнең галимебез, күренекле галимебез Фаяз Хуҗин әзерләде. Аны Гәрәй Рәхимов эшли башлаган иде. Ул хат булды да Фаяз Хуҗин дәвам итте. Эшләп бетерде. Ул Сөембикә, Ханбикәгә, атаклы Сөембикә үзгә башлаган китап була. Аннан соң быел безнең күренекле рәссамыбыз, скульпторыбыз Бакый Урманчының тууына 125 ел. Бакый Урманчы искиткеч зур шәхес, без шулай аңа багышлап китап әзерләй башладык. Зөфәр Мөхәммәтшин әзерләде. Аннан соң без Муса Ярулла Бигиевка багышланган китап әзерләйбез. Аннан соң без Гали Шыкрый, дин галиме Гали Шыкрыйга багышланган китап әзерләйбез. Әле шуның белән туктыйм, алдагыларын инде Ходай Тәгалә үзе күрсәтер. Исемлек белән шикләргә кирәкме, Миләүшә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Шуннан да монда бәлки киңрәк алырга кирәктер, киләчәк турында да уйлап, әллә бу барысы да шул ук менә финанслауга барып тоташамы? Гомумән әлеге шәхесләр бу эш финансларга гына тоташмый. Бу эш әле белгечләргә дә тоташа дип мин беләм. Чөнки китапны чыгару өчен бит белгечне табарга кирәк. Хәзер без кытлык күрәбез. Безнең белгечләр югала башлады. Чөнки университетка ничә вузны без берләштердек. Алар чыгып киттеләр, башка өлкәләрдә эшли башладылар. Һәм мәсәлән, мин дә Накый Сәнбәтне җырып чыга алмас идем, Аяз Гиләҗевне 6 томын әзерләмәсәм. Бу монда кирәк белем туплап эшләргә, монда бер мәктәп кирәк. Менә бер олы галим сине, яшь галимне бу эшкә әзерләргә тиеш. Һәм шуның өчен миңа менә ярдәм иткән һәр галимгә рәхмәт әйтәм.
Әле китапны гына чыгару түгел, китапны танытырга кирәк. Мәсәлән, мин менә бу әйбер белән шөгыльләнәм. Шуның өчен без бик бәхетле булдык Разил абый белән, җыен фонды белән. Бу китап турында, мәсәлән, Накый Сәмбәт турында инде мәгълүмат Төркиядә чыкты. Аллага шөкер, ватаным Татарстанда Дания Загидуллина җыен фондында чыккан китапларга шундый матур рецензия бастырды. Бу да зур эшне оештырырга кирәк дип мин беләм. Һәм мин инде интернет челтәрләрендә эшлим. Гел кыска гына мәгълүмати справкалар әзерләп, менә bundan укырга була, менә бу китап чыкты, бу китапта менә мондый кызык битләр бар дип, мин үземнең укучыларымны туплап, шулай китапны укучыга җиткерәм дип әйтәм, мәгълүматны инде. Китап чыгару гына түгел, менә мәсәлән, әле без Исәнбәтнең презентациясын уздырмадык. Ләкин инде нәтиҗәсе бар бу эшнең. Разил абыйдан китапны таптырталар, Фуат абыйдан китапны таптырталар. Шуның өчен мин бик рәхмәтле, бу эш бик кирәк. Яшьләрне ничек җәлеп итергәсең? Айман ханым, бәлки сез җавап бирерсез. Шул ук университетта бәлки укытырга әзерләгәнмен. Безнең нәкъ менә әлеге фәнни, тарихи шәхесләрне барлау эшчәнлеге белән бүген шөгыльләнердә яшьләр бармы? Гомумән аларны кем тәрбияләргә тиеш? Югары уку йортымы, әллә инде яшьләр арасындалар гомумән юкмы бүген? Яшьләрне тәрбияләү генә түгел, менә мин әйтәсем килә. Моның өчен финанс булырга тиеш. Менә без гел очрашулар, мин бүлдердем сезне, гафу итегез дә, гел очрашулар уздырабыз. Мәсәлән, Милли китапханәнең менә чыганаклар бүлеге әгъзаларын үзебезгә чакырдык. Мин туры сорау бирәм. Сезнең матди мөмкинлекләрегез ничек? Күпме сезнең зарплата? Чөнки менә минем студент утыра, ул киләчәккә бик туры карый, күпме акча түләрләр миңа, мин бу өлкәгә керсәм дип. Ләкин кадрлар юк икән, акча белән генә кадрны тәрбияләр өчен кирәк грантлар. Югары уку йортларында тәрбияләргә маны юкмы? Бу ике яклы мәсьәлә. Бердән, бу әлбәттә финанс белән дә бәйле. Икенчедән, әлбәттә тәрбия. Икесе дә булырга тиеш. Тәрбия, финанс белән генә түгел, тәрбия, ул милли тәрбиядән килә. Милли тәрбия булса, әкренләп әлбәттә финанс, милли тәрбиядә финанс белән бәйле. Хөкүмәт, дәүләт моны кайгыртса, яшь буынны кичкенәдән милли тәрбия белән үссә, әлбәттә бу инде тел белән бәйле. Текстологларга, кызыл китапка кертергә була инде безнең Рамил Исламов кебек дәрәҗәдә менә. Югары уку йортларында әзерләү бик тә кирәк. Әмма ләкин югары уку йортларында әзерләп булмаячак, әгәр безнең милли мәктәбебез булмаса. Әллә әгәр дә бүгенге көндә милли мәктәбе шушы хәлдә икән, без атнасына 2 сәгать кенә укытабыз икән, без инде нинди галимнәр әзерләй алабыз киләчәктә. Менә шул хакта сүз бар. Югары йортларда кемнәрне тәкъдим итәбез, кемнәр бара анда бүгенге көндә. Һәм тәмамлау чыкканларында әйттеләр, күпме хезмәт хакына эшлиләр. Менә буларның бөтенесен бергә җыеп караганда гына дәүләт дәрәҗәсендә генә бу мәсьәләне хәл итеп була. Хатип абый, безнең тапшыру тәмамланырга әле вакыт күп калмады. Монда мирас дип әйттек. Сез әйттегез, хәтта һәйкәл дәрәҗәсенә күтәрдегез әле китапларны. Шуннан да нинди мирас калдыра бу? Бигрәк тә татар милләтенә әлеге фонд китаплары. Бу безнең үткәнебезнең, әби бабаларыбызның менә киләчәк буынга бер тигенечек дип әйтергә инде. Васияте дип әйтимме? Бер менә шушыннан тапшырыла торган күрсәтмә рәвешендә менә материал. Менә шушы, менә сез шушларга таянып, шушлардан гыйбрәт алып, алга таба барыгыз. Һәм менә монда бик менә Разил Исмәгыйлевның фикерен. Чыннан да әгәр дә безнең милли мәктәп юк икән, ул вакытта хәзер без үзебез татарча укытмыйбыз икән, башкасы ни? Бик авыр калачакбыз. Хәлебез бик авыр булачак. Менә шундый милли мәгарифне торгызмыйча, инде без менә шушындый башка тармаклар хакында милли нигездә үстерүне уйлау бик ничек дип әйтергә авыр. Радиф әфәнде, сезнең фикерегез? Минем дә шулай фикерем. Аерым бер план белән күз алдына тотып, синапта яшь белгечләрне мираска, тарту турында, башка турында аерым нәрсәләр план белән, аерым сөйләшүләр белән эшләргә кирәктер дип уйлыйм инде. Дәүләтнең милли идеологиясе булырга тиеш. Тагын ана бер момент. Менә безнең әйтәбез, Раиф Мәрдәнов, Ирек Хадиев, Айрат Заһидуллин, тагын Рамил Миннуллин тип белгечләр килә бит инде. Алар менә шушы университетта 80-90 елларны белем алган кешеләр. Аларга нәрсә? Әдәбият тарихы ныклап өйрәтелде. Аннан соң милли тарих өйрәтелде. Гарәп, фарсы телләре, иске теге гарәп имлалары ныклап кертелде. Ул вакытта менә кайнап тора иде. Һәм менә аларның нәтиҗәсе дә. Хәзер бит ул әйберләргә тиешенчә игътибар ителмәй. Хатип агай, менә сез санаган шәхесләр, алар һәммәсе дә чын милли татар мәктәбен тәмамлаган
Әйе, һәм яшьләр дә аларга артыннан тартылсын дигән теләктә торабыз без. Нәтиҗә ясасак, Разил әфәнде. Менә җыен фонды мирасының үткәнен әйттек, ләкин бүгенге менә әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә тасып булып тора? Инде без һәр вакыт әйтеп бирәбез, үзенең тарихын белмәгән, шәхесләрен белмәгән, аңларга таянып, үзенең халкын алга алып барга омтылмаган халыкның киләчәге юк дип. Шуннан да без татарны дөньяга танытырга телибез. Дөньяга танытканчы без аны үзебез белергә тиеш. Без хәтта үзебез дә үзебезнең шәхесләребезне, үзебезнең тарихыбызны беләбез. Менә без бу китапларны чыгарып, менә үзебезнең тарихыбызның никадәр бай булуын, нинди зур шәхесләрбез бар икәнлеген халыкка, бигрәк тә яшьләргә күрсәтергә телибез. Билгеле, әгәр дә бу китапларны укыган шәхес, әгәр дә укып чыкса, ул һич шиксез үзенең милләте белән горурланмыйча булдыра алмый. Чөнки бу һәр шәхеснең һәммәсе дә милләтнең йөзе кашы. Алар шул кадәр зур шәхесләр. Менә мин аларны укып чыгам, һәммәсендә мин аларның редакторы бит, мөхәррире бу китапларның. Мин укыган сайын аларны өр-яңадан ачам. Без югый сайын мәктәптә укыдык, югары уку йортларында да без аларны беләбез шикелле. Әмма ләкин аларның һәммәсенә өр-яңадан ачам һәм һәрбер кеше үзебезнең халкыбызны өр-яңадан ачсын иде. Без әле халкыбызның рухи байлыгында, тарихында, бүгенге көндә бик үк яхшы белмибез. Ачсын иде һәм дөрестән дә 80-нан артык шәхес, меңләгән китап һәм бу әле эшнең башлыгына дигән өметтә торабыз. Шунда киләчәктә укучылар саны да артып һәм әлеге шәхесләрне өйрәнү эше иң мөһиме тукталмасын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.